Шундай матур кышкы көн, 19 декабрь. Бүген безнең кадерле туганыбыз Рафик Миннекаевның яраткан кешесе, балаларының әнисе Рәйхана Миннекаеваның туган көне. Дөресенчә, туган көненең түгәрәкләнгән юбилей бәйрәме көне. Шушы хөрмәткә кызлары Даниянең котлау сүзләре. Кадерле газиз әниебез Миннекаева Каримуллина Рәйхана Рашид кызының 65 яшьлек юбилейына багышлана. Туган көне 1959 елның 19 декабре данлы Вахит авылында, Күкмара районында Рашид Рауя кавышалар, сокландырып барысында. Тәүге бала безнең әни Рәйхана аваз сала. Аны карап үстерергә Мотыйк бабай булыша, Мәмдуха апа, Фәрвәз түти, төп йортның күршеләре, һәр чак бердәм яшәгәннәр, иң ихлас кешеләре. Наҗия апай бу нигезнең бер кадерле кунагы. Тирә-күрше җыелышкач, кайнап тора учагы. Бер артлы тагын 5 кыз якты дөньяга килә. Люция, Резидә, Лилия, Минзилә һәм Тәнзилә. Әнисә дә шунда сыя. 7-нчесе кыз бала. Бергә үсүләре бигрәк күңелле була. Кичкенәдән безнең әни бер эштән курыкмаган, кер югач, бар киемнәрне кыш бәкедә чайкаган. Сабыйларны да караган. Иң яшьтән олыларча үй тирәсендә эшләгән, тырышып һәм зурларча. Бер туганнар кич утырып мамык шәлләр бәйләгән, әбием йомгак ясаган, эрләгән, җигерләгән. Рауя әби шәлләр сатып яшәр керем юнәткән. Үз башлары бөтен булгач, һөнәр кирәк шул яшьтән. Бабаем мәйдан батыры, кулы һәр эшкә ята, кызларына юл йөргәндә киемнәр алып кайта. Ул алган матур пальтәләр кызларына килешә. Бала җанлы, әти кеше, бар эшкә дә җитешә. Тырыш эшсән гаиләдә өстәл сыгылып торган, пиремәч, бәлеш, коймагы пич эчендә утырган. Фермада авыр хезмәттә көч куя безнең әни. Сеңләре иртүк торып, ярдәмгә менеп йөри. Күрше Фәрвәз апаларга Рафик кунакка төшкән. Аполлон кебек гәүдәсен турникта өскә чигән. Рәйхана шунда күреп кала ошбу горур егетне. Күп тә үтми, Рафик озата, үзе дә кызны сизепме. Миңнебай һәм Миңлегөлнең икенче улы Рафик. Нурлар чәчеп тора йөзе, булырсың шундук гашыйк. Миннекаевлар гаиләсе затлы була. Дөрестән, Камил, Рафик, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм. Төс биткә буйсынга матур, акыллы, сәләтлеләр. Укуда, спортта беренче, сәнгатьтә дә эзлеләр. Намуслы, белемле нәсел, кешеләргә ярдәмчел, ачык йөзле һәм кунакчыл, җыр-моңга тулы күңел. Уңган әбием Миңнегөл мал карый, аш пешерә, камыр ризыклары өйдә көндә табадан төшә. Әби бабай тире эшли, авыр хезмәт куялар. Балалар килен ярдәмен алар һәр чак тоялар. Рафик Рәйхана кавышкач, туаларны расыйлар. Тәтә, апайлар, абыйлар карарга булышалар. Әби бабай тәрбиясе сеңә яшь буыннарга гомер бакый рәхмәт әйтеп яшиләр, ыланнар да. Төп йорттан башка чыккач та тату гомер итәләр. Арча, сеҗе, пекарнясын яңадан терелтәләр. Кешеләрне савыктырып, дөнья буйлап йөриләр. Хезмәт төбе, хөрмәт диеп, мул тормышта яшиләр. Кадерле газиз кешеләр, безнең әти әниләр, мәңгегә рәхмәтле булып сезнең алда баш иям. Кызларыгыз Дания һәм Ландыш һәм оныкларыгыз, барлык балаларыгыз. Туганыбыз Салиха апайдан котлаулар. Туган көннәр елда килә. Быелгысы гел үзгә. Матур юбилеең белән тыныч тормыш телимен сезгә. Кыз кияүләр әни дисә, оныклар дәү әни ди. Дөньяның һәр туган көне
булсын безгә юбилей. 18 яшь тулу белән кердең безнең нәселгә. Безнең телебез әйләнми сиңа килен дип дәшәргә. Син бит миңа үз сеңлем күк, башкаларга олы апа, сөекле хатын иреңә, балаларга чын ана. Үз ягыңда, ир ягында синең өчен тип-тигез, сәламәтлектә, байлыкта яшәгез бергә тигез. Рафикның күз карашыннан аласың бит син аңлап, әйтер сүзләрне һәрвакыт әйтә беләсең җайлап. Теләкләрнең иң изгесе шигырь сиңа атап язылган, ничә яшьтә булсаң да син китмә яшьлек языңнан. Туганыбыз Рәйсә Миннебай кызыннан котлау сүзләре. Безнең өчен бик тә якын булган кадерле туганыбыз Рафик абыебызның тормыш иптәше Райхана апаебыз, юбилеең белән сине. Нык сәламәтлек, гел шатлыклар гына, мол, иркен, җиңел, рәхәт тормыш телибез сиңа. Рафик абый белән бергә гел шатлыкта гына балаларыгызга куанып, оныкларыгызга сөенеп, озак яшәгез. Барлык якты хыялларыгыз тормышка ашсын. Безнең әниебезнең сеңелесе Миңнур апайның кызы Германиядә яши, үзенең яраткан кешесе белән. Ул да безнең Рәйханочкага үзенең котлавын җибәрде. Дорогая Рәйхана, это я, Гульнур. Может, вы еще меня помните? От всей души поздравляем тебя с днем рождения, крепкого здоровья и благополучия. И всем большой привет с наступающим Новым годом! Рәйхана Миңнекаева бик күп кешеләргә таныш кыз бала. Чөнки ул безнең туганыбыз халык табибы Рафик Миннекаевның сәламәтләндерү үзәге йортына ярдәм сорап, кайвакыт киңәшләр сорап килгән кешеләрне, менә инде 30 елдан артык еллар дәверендә мохтаҗга кешеләрне якты йөз белән каршы ала, чәйләр, пешкән тәмле ризыклар белән сыйлап кунак итә. Туганыбыз Рафик Миннекаев халык табибы булып, юмарт, яхшы, ярдәмчел кеше булып танылган булганга, күп өлкәләргә сеанслар белән йөриләр, кунакларга йөриләр, хәтта чит илләргә дә чакыралар. Рәйхана сылу кыз бала һәрвакыт ышанычлы, тормыш юлдашы, ярдәмчесе булып атлы янәшәдә. Сабыр гына, җитәкләшеп, бергә яшиләр, мул тормышта. Гаиләнең түгәрәк җылы куенында яратуда туып үскән балаларын да тырышып яратып, тәмле ризыклар әзерләп, үрнәк булып тәрбияләргә булыша Рәйхана Миннекаева. Әлбәттә, туганыбыз Рафик Миннекаев бар яктан да матди муллык белән тәэмин итә үз гаиләсен. Хәтта туганнарга да гел дә булышып тора. Рәхмәт аның өчен аларга. Һәр вакытта килеп керсәк, кунакка да баргач, ачык йөз белән каршы алып, хөрмәт белән кунак итәләр. Күпме кунаклар җыела өйләренә. Туганыбыз Рафик Миннекаев үткәргән сабан туйлары Вахит авылында барысына да шатланып булыша Рафик Миннекаевның яраткан кешесе Рәйхана Миннекаева. Әйе, туган көне ул иң әүвәле тудыручы әти-әниләргә рәхмәтле булу көне. Без дә рәхмәтлебез Күкмара районы Вахит авылында яратуда яшәүче Рашид һәм Рауя Кәримуллиннарга, безнең Миңнебай нәселенә шундый уңган, чибәр, гел тугры булып яшәүче, тәртипле, йомшак сүзле, җылы карашлы, ачык йөзле, гел яхшылыклар кылып яшәүче кызлары Рәйхананы иң беренче балалары итеп тудырып, шундый үрнәк итеп тәрбияләп үстергәннәре өчен. Туганыбыз танылган халык табибы Рафик Миннекаевка багышлап 100дән артык җырны рәхмәтле булып язган Елена Обухова безнең Рәйханочкага да бүләккә матур җыр язды. Милая жена, прекрасна, Райхана, как лучик ясный. Тебе блага
Райхана, Минекаева жена. Райхана стрелец по знаку, с днем рождения, Райхана! Счастья, радости и блага, солнце, лучики с утра. Мы желаем тебе мира и везения, любви. Чистокровный ангел милый, муж тебя как Бог хранит. Муж-целитель и охранник, тебя любит, уважает, предана ему жена, дорогая Райхана. Райхана стрелец по знаку, с днем рождения, Райхана! Счастья, радости и блага, солнце, лучики с утра. Мы желаем тебе мира и везения, любви. Чистокровный ангел милый, муж тебя как Бог хранит. Терпеливо и добра, в жизни помогаешь и готовишь ему ты, кашу с утра варишь. Райхана стрелец по знаку, с днем рождения, Райхана! Счастья, радости и блага, солнце, лучики с утра. Мы желаем тебе мира и везения, любви. Чистокровный ангел милый, муж тебя как Бог хранит. Райхана как луч добра, с днем рождения, Райхана! Шушы җырга кушылып, һәм кешеләрнең рәхмәтләрен җыеп. Уважаемая Райхана Рашидовна, от имени многочисленных пациентов народного целителя международного уровня Минекаева Рафика Миннебаевича чистосердечно поздравляем вас с днем рождения. Земной поклон вам за крепкий тыл, за вашу мудрость, за трудолюбие, любовь и терпение к пациентам доктора. Ведь порой мы такие капризные. Спасибо вам за тепло ваших сердец. Долгих, счастливых лет вам и вашим близким. Мирного неба всем. Гульсум, Лаишевский район. Уважаемая Райхана Рашидовна, добрейшая наша душа, от чистого сердца вас поздравляем. Здоровья и счастья мы все вам желаем. Пусть радости жизни за вами идут, успех и удачу с собой приведут, семейного блага на долгие годы, цветов, настроения в любую погоду. Всевышний Аллах пусть всегда помогает и долгие годы оберегает. С наилучшими пожеланиями Эльвира, Катя, Светлана, Ания, Ольга. Хәзер Рәйсә исемле бер сылу кыз бала 1994 елдан бирле үк Рафик абыйның сеансларына йөрүче берничә сүзен әйтә. Нәрсә булса да, даже әйбер югалса да, Рафик абый янына бара ул. Киңәшләр сорап, ярдәм сорап. 94 года с ноября, шел декабрьдан, наверное, шунда йөри башладым инде. Вот 30 ел йөрим инде. İsenlik, sağlık, tez ömür dilerim indi. Şun күңелемнән һәрвакытта да ярдәм итеп торалар. Рәхмәт ясın. Күп итеп сәлам. Барлык изге теләкләргә без дә кушылабыз.
Иң яқты, яхшы тормышчан теләкләр телибез. Сезгә, сезнең гаиләгезгә, без Миңнебай һәм Миңнегөл Миңнекаевларның балалары Камил, яраткан кешең Рафик, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм, мәңгелек тормышыгыз гел бәйрәмнәрдән торсын. 19 декабрьдә Күкмара районы Вахит авылында туып үскән Миңнекаева Райхана Рәшит кызына 65 яшь тулды дип язалар безгә. Безгә килен булып килеп, гомер буе кешеләргә сәламәтлек бүләк итүче Рафик абыебыз белән бергә яши башлауларына да инде 46 ел вакыт үтеп киткән. Ул бик тырыш, уңган, ачык йөзле, кунакчыл, Истәлләре әниебезнеке шикелле кайчан килеп керсәк тә кунак көткән кебек ризыктан сыгылып тора. Абыебыз белән бергә 3 бала тәрбияләп үстерделәр. 6 оныклары бар. Без Рафик абыйның 5 туганы, аны юбилей белән котлап, нык сәламәтлек, мул иркен, җиңел, бик тә рәхәт, шатлыклы тормыш телибез. Тигезлектә, яратуда, хөрмәттә озын-озак яшәгез. Шын йөрәктән котлавыбыз җыр булып сиңа барсын. Бүгенге бәйрәм гомергә истәлек булып калсын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рафик, кызларың, кияүләрең, оныкларың, туганнарыгыз Камил, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм котлый. Үзіліп яратқаннар көп, барсыңлап табышқаннар. Тик бәхетлі бұ дүнияда яратып қауышқаннар. Мәхәббәтлі йұрттағына яшьләре рәхәт була. Яратуда мағына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле яшьләре рәхәт була. Яратуда мағына җиргә бәхетле бала туа. Һәр гаилә үзенчә яши, һәр ише тула сер. Яратып яшәсәң дөнья матуррак барыбер. Мәхәббәтле йортларына яшьләре рәхәт була. Яратуда мағына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йортларына яшьләре рәхәт була. Яратуда мағына җиргә бәхетле бала туа. Сакласын Ходай панатны, кайырыр ялгышлардан. Мәңге бергә яшәсеннәр, яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йортларына яшьләре рәхәт була. Яратуда мағына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йортларына яшьләре рәхәт була. Яратуда мағына җиргә бәхетле бала туа.
солнце лучики с утра. Мы желаем тебе мира и везения, любви. Чистокровный ангел милый, муж тебя как Бог хранит. Райхана как луч добра. С днем рождения!